Qozan Kremlinin Dövlət Urunları binasında Bakı Ürmənşi isimindəki Respublika premiyasını tapşırı həm sənqət işliklərin büləkləyi tantanası ötті. Tolaraq Elvira Jamaliddinova reportajında. Nina Горюнова сәнгать теориясы һәм тарихы тәнкыйть иҗат белеме номинациясында Бакы Урманчы премиясы лауреаты. Ул Татарстанның көньяк көнчыгыш рәсемнәре турында яза. Нина фикеренчә, нәкъ менә сәнгать белгечләре ярдәме белән иҗат эшлекләре турында мәгълүмат сакланып калган. Я очень рада тому, что оценили мой труд. Хезмәтемне Татарстанның көньяк көнчыгыш рәсемнәре турында яза торган сәнгать белгече буларак бәялүләренә мин бик шат. Татарстан күп рәсемнәренең илһам чыганыгы. Минемчә, бу эш мәдәниятка лаеклы өлеш кертә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының Бакы Урманчы исемендәге премиясе сәнгать өлкәсендә иң абруйлы премияләрнең берсе булып тора. Ул бөек татар рәссамы, скульптор, график һәм педагог Бакы Урманчының 125 еллыгы уңайыннан тапшырыла. Бу премия 2003 елда гамәлгә куелган. Аны республиканың әйдәп баручы рәссамнарына, скульпторларына һәм иҗат белгечләренә тапшыралар. Шундый көчле кандидатлар булганнар. Һәм һәрбер кандидат үзе зур шәхес. Сәнгатьтә ул зур шәхес. Аның тәҗрибәсе бар, аның эшләре дә бик уңышлы. Мәдәният министры Бакы Урманчы премиясе лауреатларына гына түгел, шулай 23 сәнгать хезмәткәрләренә медальләр тапшырды. Алар арасында Фагил Гилманшин да бар. Мондый зур бүләккә ия булырмын дип уйламаганда идем ди. Әлбәттә, бик шат, чөнки мондый нигә инде күчеп тә утыргас, баскыларга күчеп утыргас, исемнәр алу турында инде уйламадым да. Миңа инде теге ниләрне җыйып тәкъдим иткәч, мин бик ышанмыйча гына даже җыя башлаган документларны. Ну, менә бик шат, бик күңелле вакыйга, Аллага шөкер, наконец булган ниләрне дәрәҗәсен күрдек. Бакы Урманчы танылган скульптор, талантлы рәссам, аның якты һәм иҗади тормышы бүгенге көнгә кадәр дә сәнгать эшлекләрен рухландырып тора. Эльвира Jamaliddinova, Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.